Апрель ayında Россияда коронавирус пандемиясы чорында кертелгән кайбер ташламалар гамәлдән чыгарыла. Бу хакта парламентская газета хәбәр итә. Тулырак киләсе язмада. Ташламаларның беренчесе 8 яшка кадәрге һәр балага бирелә торган 5000 сум күләмендәге яңа ел түләүләре. Россиялеләрнең күпчелеге аларны узган елның 25 декабренә алып бетерде. 65 яшын узган эшләүче пенсионерларга эшкә яраксызлык кәгазе, больничныйлар бирелүдән туктый. Алар COVID-19 сәбәпле чикләүләр вакытында бирелә иде. Коронавирус вазгыяте сәбәпле Үзәк банкның керемнәрнең бер өлешен югалткан кешеләр өчен кредитларны реструктуризацияләүгә кагылышлы тәкъдимнәре үз көчен югалта. Мондый гаризаларны физик затлар, үз мәшгульләр, эшмәкәрләр 31 мартка кадәр бирә ала. 1 апрельдән кредит оешмаларының бурычлары булган клиентларын торактан чыгаруны тыю да бетерелә. Шулай ук эшсезләрне дәүләт хезмәтләре һәм Работа в России порталы аша онлайн теркәмәячәкләр. Эш бирүчеләр кәгазь күчермәләрсез булган онлайн документларны әйләнештән чыгара.